Hayırlı gün muhterem televizyon karavuşalar. Barşabızga da oңuшлы жымга күннәрен насып булсын деген теләктә, бүген дә сезнең белән тур эфирдә мин Назым Сәфәров булырмын. Тормыш кыйммәтләре күзгә күренеп үзгәргән, җырдагыча адреслар чуалган бер чорга килеп кирдек. Шундый чакта кешелегне җуймау, кыйблагыңны бутамау өчен ниләр эшләргә? Телгә, милли мәгарифкә карата булган мөнәсәбәтне ничек уңай якка үзгәртергә? Каләм ияләренең мондый чорда миссиясе нинди булырга тиеш? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны бүген студиядәге абруйлы кунагыбыз белән бергәләбезләрбез. Зайдуллин Ркаил Рафаил улы. 1962 елның 23 гыйнварында хәзерге Чуаш Республикасының Комсомол районы Шишкан авылында укытучы гаиләсендә туган. Башлангыч мәктәпне туган авылында, урта мәктәпне күршедәге Шурашчык авылында тәмамлаганнан соң 1979 елда Казан университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Университеттан соң Татарстан яшьләре һәм Яшь Ленинче газеталарында эшли. 1989 елда Яшьләр өчен Идел журналы ачылгач, Ркаил Зайдулла шул журналның бүлек мөхәррире. Шагыйрьнең 1988 елда басылган Күрәзә һәм 1990 елда чыккан Рус кышын озату исемле шигъри җыентыкларын әдәби тәнкыйть уңай каршылый. Шагыйрь иҗаты 20 гасырның соңгы 10 еллыгында җәмгыять кичергән кискен үзгәреш шартларында барлыкка килгән хөр уй-фикер яңарышының татар поэзиясендәге уңышлы бер чагылыш итеп бәйләнә. Күрәзә китабы өчен Ркаил Зайдулла 1990 елда яшь иҗатчыларның Муса Җәлил исемендәге республика премиясына лаек була. Ркаил Зайдулла проза, драматургия, әдәби тәнкыйть һәм публицистика жанрларында да сәләтен күрсәткән әдип. Аның аерым әсәрләре инглиз, төрек, үзбәк, рус һәм чуаш телләренә тәрҗемә ителеп, төрле басмаларда дөнья күргән. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, 1996 елдан Татар ПН үзәге әгъзасы, Татарстанның халык язучысы, Бердәм Россия фиркасыннан 6-нчы чакырылыш дәүләт советы депутаты, быелның 3 мартыннан Татарстан язучылар берлеге рәисе. Хәерле көн, Ркаил. Хәерле көн. Сорауны уңайсызрак сораудан башламакчы булам. Теге таррак күңелле дип әйтимме, әллә киресенчә теге глобальләшкәнрәк күңелле кешеләр микән? Нәрсәгә ул безгә язучылар берлеге дип сүз башлаган хәтерлисездер инде. Аны кирәге дә юк, язучы бит үз-үзенә генә язарга тиеш, аны көтүгә куарга ярамый дип. Менә шуларга анык кына әйтеп җавап бирик әле менә хәзер. Бу уңайсыз сорау түгел. Гадәти сорау. Бу сорауны еш бирәләр, еш сөйлиләр. Аны әйтәләр әле менә 30-нчы елларда 32, 33, 34 елларда бит инде ул Юша СССР язучылар союзы һәм аннан соң республикаларда съездлар үтә шаулап, Сталин оештырган дип. Сталин оештырса инде демәк ул начар дигән сүз. Дәүләт структурасы баш начар була тиеш дип. Ләкин язучыларның берләшүе ул Сталинга кадәр дә булган, Октябрь революциясенә кадәр дә булган. Мәсәлән, Россия империясендә әдәби фонд оеша 19-нчы гасырда ук. Аны бер-берсенә ярдәм итү йөзеннән оештыралар бик атаклы язучылар. Шул Чехов та шунда булган, Толстой да һәм башкалар. Инде теге менә бу 20-нчы гасыр башында акмислар, символистлар, футуристлар, аларның бит һәрберсенең үзенең оешмалары булган, шул союзлар бит инде ул. Ишен тапкан бит, әйме? Фикердәшләр һәр вакыт бергә җыела. Аннан соң бит ул профессиональ союз дигән сүз. Профсоюзлар ул бөтен дөньяда бар. Язучыларның оешмалары чит илләрдә дә бар, хәзер дә. Төркиядә мәсәлән мин беләм. Анда беренче союз бар инде. Мәсәлән, мин хезмәттәшлек итәм Ауразия язучылар берлеге белән, язарлар дигән төрекләр, язучыны язарлар берлеге белән Якуб Әмәрәгылы аның белән җитәкчелек итә. Һәм аларның журналы бар, Кардәш каләмнәр дигән, анда безнең татар язучылары еш кына әсәрләре татар язучыларының нәшер ителә. Шулай бу бик зур безгә игътибар һәм татар әдәбиятының дөньяга чыгуына да зур ярдәм итә дип уйлыйм. Шуңа күрә бу мин татар язучыларының, Татарстан язучыларының бер оешмасы бар икән бүген. Аңа сөенергә генә кирәк. Чөнки без
bu cemiyette, bu global cemiyette yalgız gına bir nişepte olmaz. Anlar bir tane yazıçılar için tügülmeyen kalsa birlik. Ул безнең халык өчен кирәк. Безнең халык һәр вакытта да үзенчә язарларның фикеренә колак салган булды. Нәрсә әйтә, кая барабыз, нишлибез, иртәгә безне нәрсә көтә дигән сүзгә бит җитәкчеләр әйтмиләр анда сорауга җавапны. Аларның көндәлек мәшәкатьләре җитәрлек. Язучылар әзрәк алдан карарга тиеш дип әйтәләр. Әлбәттә шулай. Бу менә профессионал союз дип әйттем бит инде. Ул әлбәттә шул вазифаны да үтәргә тиеш. Ләкин бездә Татарстанда булсын, башка төбәкләрдә булсын, Мәскәүдә Россия Yazıcılar Союзы, анда шулай ук берничә союз хәзер. Ул үзенә күрә бер идеологик үзәктә, идеологик мәркәз. Без әлбәттә мин ул турыда шактый сөйләгәнем бар инде. Менә союз вакытында да татар язучылары ошол союз кысаларында бит инде ул җитәкчелек белән очрашып, татар халкы өчен бик актуаль проблемаларны аларның каршына куйган кешеләр. Менә мәсәлән мин татар теленең аның бит инде бу тарих күптәннән килә. Мәсәлән Хрущев вакытында тагын да кеше коммунизмда бер генә телдә сөйләшергә без тиеш дип, мәктәпләр ябыла. Шунда мәсәлән Табиев белән бер 6-7 татар язучысы катнашаның турында Амир Ханин киселек язды. Алар беттин, алар анда бер 7-8 сәгать сөйләшеп утыралар. Үзләренең таләпләрен куеп, менә без ничек мондый хәлгә калдык. Аннан соң Союздашы республика таләп иткән вакытта да, аны бит инде вакытта нидер митинглар әле бу Совет вакытында. Шулай ук аны язучылар иң беренче күтәреп чыкты шушы мәсьәләне. Ничә безнең менә автономияле республикаларның, союздаш республикаларга караганда милли мәдәният мәсьәләсендә хукуклары бермә-бер ким дип. Шуңа күрә ул әлбәттә Совет вакытыннан ук үзенең шушы менә шушы идеологик үзәк миссиясын минемчә намус белән үтәде. Без шушы традицияләрне хәзер дә дәвам итәргә тырышабыз. Яшерин батырын түгел, бу миссия безнең соңгы вакытта ничектер теге икенче планга күчкәне, язучыларның теге барлыгы сизелми башлаганы. Менә хакимият белән бик үк теге эшнәгә дә кермичә, ләкин компромисс, ләкин оппозициягә дә басмыйча бер эшне эшләү мөмкинлеге бармы бүген? Язучылар берлегенең язучыларының дип әйтик. Бар әлбәттә, менә кайберәүләр менә Кырылтайда да миңа каршы чыгып сөйләгәндә, аны хөкүмәт китереп куя, ул хөкүмәт кешесе дип миңа янәсе гаеп ташлар. Хөкүмәт кемнеке? Юк, әгәр дә теге премиялар алырга теләгәндә, орденлар алырга теләгәндә, шул кешеләр хөкүмәт кирәк, хөкүмәт кирәк. Янәсе ниндидер бәйсезлек, бәйсез, абсолют бәйсезлек бер кайда да юк ул. Ул була да алмый. Аннан соң бит без хөкүмәт белән, Татарстан дәүләтенең җитәкчеләре белән без иңгәң торып эшләргә тиеш. Һәм үзебезнең сүзне әйтергә тиеш. Монда ниндидер теге әшнәлек турында сүз бармы бит? Янәшәлек, яшә читтә булу. Вазифа. Әйе. Алар анда куелган икән конституция буенча, алар Татарстан мәнфәгатен кайгыртырга тиеш. Ул мәнфәгать безгә дә якын. Шуңа күрә безнең уртак теге хезмәттәшлек итәр өчен уртак нокталар күп. Ничә без аңардан баш тартырга тиеш булабыз әле. Biz әлбәттә мин дәүләт советы депутаты да булгач, ул даирәләргә якынрак һәм миңа язучыларның гызерләрен җиткерү, ул китаплар чыгару, тәрҗемә эшләре, алар миңа җиңелрәк, сүздә юк. Шуңа күрә мин теге истән әлбәттә миңа хәйр хаклык күрсәтү булды, ләкин бит яшерин тавыш белән сайладылар мине. Анда безнең арада бит яшерин тавыш, һәркем үзе намусы кушканча сайлый, 50ләп тавыш айырмасы. Аны бит ниндер лайыклы, намуслы язучылар дип мен һәркемгә бернинди шигем дә юк. Күзәтеп тордылар, сайлау комиссиясендә булдылар. Шуңа күрә монда ниндидер теге сыңанан сөйләп йөрерлек мин нәрсә күрмим. Һәм шуңа күрә минем күңелем тыныч. Теге ялга таба эшләргә. Хакимият, ул бит әлбәттә ул шул хакимият та үзебезнеке. Татар теге ничек диләр әле? Без нинди хакимияткә лаек шундый хакимиятне Әлбәттә шулай, халык нинди хакимияте дә шундый. Менә хакимият димәктән президент күптән түгел дип хайран вакыт үтте, кабул итте. Сер булмаса, ул аңлыймы безнең язучылар өлкәсендәге ситуацияларны, берәр төрле эшкә ярдәм итәргә вәгъдә бирдеме сер булмаса? Алар барсын да аңлый, чөнки аларның шундый мөмкинлеге бар. Аларга бөтен информациялары килә, бөтен мәгълүмат.
Şuna göre ol elbette bir haberdar idi. Yazıcılar Soyuzu işinden de hem Tatar edebiyatının bugünkü duruşundan da biz şaktı siyasi oturdu. Ol bitinde buş stili duran kişi değil. Konkret mene nindi iş planı nerse işlerge diyinasın. Minaların barısında kıska ettim. Ol elbette şunda o geriden ittirge mesela belki indi hazır ol okuyucularga bizim tamaşaçılarga kızık da öldür lakin bit yışma bulgaç ana hocalık işleri de var mesela min kelgende tübeden su düşemden su tamıp dura tübe demek nitken iskirgen mekteplerge rayonlarga gerek avtobus yok mene min indi tip en birinci şul işlerini hal ettim her bizim avtobus var alıp qayttık remont başlanarga tiyiş yazıcını bir reisini kim itip kuysa, kim ne gene reis itip kuysan da ol yazıcı yanına gelip simbolaya, sigile yazıp, iretip tura almayı. Kişinin indi selet birilgen Allah-u Teala tarafından ol şul kiliş kalayındı. Elbette onu kamilleştirip ola. Kişi kamilleşirge de teyiş üstürüp. Bunda bizim Yazıcılar Birliği'nin hem hususen anan reisinin şu yazıcılarının eserlerin dünyaya çıkarga, şeb eserlerin turnası var. Dünyaya çıkarga yardım edirge hem popülerlaştırırga hem inşeplerin benim kararımca bütün tillerge de tercüme etüğü için Jayga salarga min bitinde program çıkışında da ettim. Edebi tercüme merkezi açı turunda ana men prezidentga da jetkirdim hem ul da hopladı. Çünkü bu bir aktual. Elbette en birinci növbette rus tiline tercüme etüğü turunda söz var aynı çünkü bizden kadrları da var. Hem Rus tili aşağı kınbatışka da çıkıp var. Ansı da var. Kınbatışka kitap pazarına da. Bizim Rus tilli Tatarlarımız yeterlik. Ansı da var. Kızıksına. Lakin Tatar tilinde okuyalmayı. Bizim Tatar ruhun bütün til aşağıda bizim kan kardeşlerine jetkirge tiyiş. Şulay yok bir prioritet. Anlarsın ikinci yönelişinde elbette Türk tillerine tercüme ediyor. Bu Rus tiline tercüme etüylerde bizim tutup kalmadı elbette. Birinçlerin. Lakin her avtorun öz başlangıçına böyle, özünün entuziyazmına, özünün şahsi beylenişlerine hem Türk tillerine de, Türkiye'de de bizim sirek mirek Dibetrek indi, sirek mirek indi kitaplar çıkıp dura. Ne kütten tügüne Roza Tufitulova'nın Gülsim romanı. Ol sınırından Tatar kitap neşetinde çıktı. Şoktay Aslan arıp en birinci Türkiye'de çıktı. Anı men mine şu Avraziya Yazarlar Birliği reisi Yakup Ömer Ağılı bilen sileşip şu köngüllü Tatar edebiyatının köngüllü haline uyuşturgan demendi. Hazır mine Tevfik Eydin'in seyahatnameleri Türkiye'ye, Gagavuzi'ye Dünyaya tercüme şatağın değil mi? Hayır, şu eserleri Türk diline tercüme edip bitirdi. Onun mayda niye bula? Yübeli şuna alır kitap çıkarga indi hazırlanıp duralar. Türk dilinde. Anlarsın, min yine işleyeyim diyen söz tügül. Mene ol tege aytamayım. Şahsi beylenişlerge de beyli. Şuluk Türkiye'de çıktı Eymet'nin sınıf vaklarda şiir kitabı, Remis Eymet'nin. Azerbaycan dilinde çıktı. Azerbaycan dilinde şöyle Robert Mingnoli'nin, Razil Veli, Bultırgınalı, Rissam Galili'nin proza kitabı çıktı. Kazak dilinde de sirek mirek çığa. Lakin bana sistem agasalarga gerek. Rus diline hem kınbatış diline tercüme etüğünü de ansıda var bizim planda turdan tur mesela Fransız diline niye tercüme etmez ki? Hayır. İngiliz diline biz işini başladık da indi. Merkez işi gitmegen. Çünkü finansla bölümünde belli. Batullah'ın Rudolf Nureyev turundaki romanın min tercümesi zakaz verdim. Sakırov degen kişiye olayında birinci tapkına tercüme etmeyi. Biz onu İngiliz diline tercüme edip neşir iterge jeyinabız. Çünkü tizden Batullah'ın özüne de 85 yaş. Hem Rudolf Nuriyev'nin de tuğuna 85 yıl. Ben şu lonaydan Hem onu bütün dünya biledi öyle bizim de bizim şart değil mi? Nuriyev'in bütün dünyaya bilgili. Biz onu elbette hıyalımız gün batış illerinde de bastırıp çağırıp gelecekte. Amir şolay bolsam tanıtı elbette iyi bir. Erkay, lakin mine bizden halk bit zarlana bizim elbette ana türlü sebepleri vardır. Halk okumay, halk jingileydi, halk jingileygen eberlerini okuyup mine bu elbette halk tıras alıp kına şu
tarihi eserlerge de yapış almayacak, Tirentin yazılan eserlerini de üzleştirme mümkünlüğü olmayacak, edebi muhit buldurmasak. Yani bu edebi muhitini niçin buldurga bugünkü günde? Bu turda baş fatası bu gaybi. Edebi muhit ol elbette şulay bizni bir burçıtırgan mesele. Ol mene elik sinhatırısın biz indi şaktı elken kişiler sayıt vakitinde devetik okuçular konferansiyalar öteydi. Kazanıklarında bir eser çıksa mesela min hatırlayayım bizim studentlarını kolxozga jibergenler hesabı rayonuna ol vakitte atıl arasının sınav yalışmasının yani romanı çıktı. Bütün avul gençleri şunun turunda sidi. Konferansiyalar, heroyların yazmışı, edebi kahramanların yazmışı turunda bekesler. Ol mene ol elbette muhit idi. Biz ana elbette biz ana hazır indik geri kaytar almabız. Sözde yok. Her zamana bizge teknolojiler bizge Sülterler ötüp kırdı, telefon ötüp kırdı. ol vakitte desin etken bir narsa yok. Klubga çıkalar. Gecit gile deyindi klubda. Kimde zatkan ekenliği. Hem televizyonda iki kanal. Hazır bit mümkünlikler bir köp. Məlumat çaralarına da hem başka anasın edebiyatını oku bizde gene tügül bütün halklarda da bir azaydı. Olu indi mineti tutaştan hazır bütün kişi edebiyatka yabarlar diye uylamayın yazışlar birliğinde kim reis olsa da. Bu mağdırdı bölüm yani. Şulaydır, o kadar tügüldür. Anasın bit her okuşunun üz mümkünlüğü. Var ezellikli okuşlar. Mesela felsefi traktatını ana yeşirin vatanı değil, kapıda kişi okuyamıyor bitindi. Ana şimdi üniversiteler tamamlara gerek. Hem katlarlı yazılgan edebi eserlerini de desek kim okuyalım. Yani için ezerlik gerek. Mene bizden de min elekki suluk sayıt vakitine kaytıp çem çünkü biraz erken bilgisiydi. Efselam'ın icatında bakış çıkış Batullah nerse var anarda. Sonra Hasan Tufan etken. Anarda köp narsalar var. Lakin en mühimi ol bizning edebiyat yukka çıkar altında turganda çünkü bir köp yazıcılar repressiyalangan, bir köp yazıcılar soğuşta halak bo'lgan. Bu bizim Tatar edebiyatını saklap kaldı degan. Tatar edebiyatını saklap kalgan tugul Abdurrahman Efselam'ın eğer uylap qarasan ol bütün dünyaya tanıtkan kişi Musa Celil'den sındırdı belki yine eserleri bilen. Nice milyonlu tirajlar bilen bütün sayıtlar sayılır. Okuma akşı bombalandır ol. Ol akşı çekler anda. Rusçasında Tatarçasında da gidiyor. Bir mene bir kaysıdır yılda bütün istisnada birinci yılga çıkar mene şu tirajlar küp kitapların küp taralı cehetinden. Ol bir zor neyse. Ondan sonra mene anda elbette ideolojik momentler var indi. Mene hazır da okup karadım hele. Küpten tügüne kürer romanı mesela. Acayip romançı olgan. Elbette indir felsefi tirenlik hem o kirek de tügüldür belki. Edebi eser olur ateş bitir. O okusun tartıp durga tiyiş. Biz koyu çağında itebiz mene. Mesela Zifa Kaderi vatandaşı var. Belki de kaybır yazışçılardaki ne şöyle vardır indi. Bir köp okuyorlar. Hatın kızlar indi. Yığılıp oku. İratlar da oku. Lakin bir kuşetesiler ekilmiş. Çünkü onlar da yıla bağladı. Yıp kürgelegen buldu. Diye kaçıp. O demek o üzerinin auditorisini tapkan, üzerinin okuşlarını tapkan körnekli yazıcı. Min bunda bir indi kramalı görmeyeyim. Hemen elbette sileştikten min reis olanasın. Hanım bir dokumentlar hazırlanan yazışlar birliğine kararıya. Min yüzüm rekomendasyon takdimleme yazganıydı. Niçe bu tutup kaldı demin. Almadılar diyeyim. Min bizden setiririz ol katana. Şulay zamanasına göre urazası degen söz ol her vaqtda da bular tiyiştirindi ol çünkü zaman bilen birge kişi de özgere. Lakin kişi okudan toktamaska tiyişmeye kalsa. Şu an göre siz de bu yazıcılarımızın katığına tiyip devetik misin indi zaman eserler tuturup kişini okurluk edebiyat baroka kilsene degen dilekte bugünkü sobulaşığa turkile. Bir söz bilen tamamlayık. Televizyon karavuşlar tügül. Kompüterde oturuşlar tügül, kitap okuşlar yetekçiliği teşekkür dedi. Şulay her vaqtda hem okuma uşal esinde değil mi? Şundan da bulduksızlar aklanı için sebebizler, erişlerge irengenler, emel izler degenler birinkiler. Kulubuzdan kiyan kaderisini sukuranmış, zarlanmış işlerge irenik. Senlikte görüşük.